Bugun 7 гыйнвар көнне үзенең 2-5 юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ибраев Юнус Муталлиб улы каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Дания, кызы Лилия, кияве Рафик, оныклары Алина һәм Амир котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әлеге теләкләргә барча туган кардәшләре дә бик теләп кушылалар. 55 ел элек Зур Ширкли авылында гаиләдә көтеп алынган нәсел дәвамчысы булып, безнең якын кешебез дөньяга алас салган. Язмыш сылтавы аны авыл җире мәктәбен тәмамлап, яшьлек елларында ук Ульяновск өлкәсе Радищево бистәсенә алып килә. Барлыкка китергән гаиләсенең олы таянышы, горур башлыгы буларак, тормыш иптәшем бар яктан да үзенең ир-ат исемен яклап, аклап яшәп килде. Аллага шөкер. Бер кашыктан башлап китеп дигәндәй, без икәү бергә бар авырлыкларны җиңеп чыгып матур яшәп килдек, дип башлаган үз язмасын Дания апа. Әйтергә кирәк, Юнусымда пәйгамбәрләргә генә хас булган сабырлык һәм тырышлык бар. Шөкер Аллага, ул үз өебезне дә булдырырга күп көч куйды. Өстенә алган ир вазифасында, әти вазифасында намуслы килеш үтәде. Güzel шәшкәбез, кызыбыз Лилиягә ул бар яктан да үрнәккә куярлык әти була алды. Мин Худайга шөкер кылып, бүгенге көндә иремә олы рәхмәтләр укыйм. Ул бик тырыш. Авыл җире кешесе буларак үз тормышында шушы шөгыль белән бәйләп, авыл хуҗалыгына үз гомерен багышлады. Аллага шөкер, үз алдыбызга эшләп киләбез. Тормыш иптәшем динебезне куәтләп, аны үстерергә күп көч куючы кеше буларак та яшәп килә. Шөкер, тыйганнан тыйылып, кушканнарын үтәп яши дигәндәй. Алтыным, 55 ул бик матур юбилей ир-ат өчен. Синең 2-5-леңдә үзеңә лаеклы саннар. Бар тормышыңда 5-ле билгесенә. Алда да Раббым шушылай тигезлектә, пар канатлы булып, исән сау килеш яшәсә идек. Көннәр узган саен мин сине ныграк яратып, хөрмәт итәм. Матурым дип миңа бер эндәшсәң, дөньяларым китә яктырып. Бәхет бит ул яшәү яннарыңда, назларыңа синең төренеп. Мин яратам сине дисәң әгәр, күзләремдә нурлар кабына. Син сөеклем, бәхет кышым дисең, син дә бәгырем минем уемда. Син минеке диеп әйтүләрең бер рәхәтлек бирә җаныма. Рәхмәтле мин бик тә Худайыма, синең белән бергә булганга. Шатлык кайгыларны бергә уздык, бирешмәдек җилгә, давылга. Сабыр булып кала алдык, ник етсә дә безне тормышта. Бер-беребезне югалтудан куркып, тату гомер иттек дөньяда. Мин бәхетле, иркә хатын булып яши алганыма яныңда. Газиз кешебез, кадерле әтием, сине шушындый зур һәм якты бәйрәмең, туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, гаилә шатлыгы, җан тынычлыгы, ак бәхетләр телибез. Көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсеннәр. Без сине бик нык яратабыз. Элешемә тигән көмешемдер, гомер юлларымның җылысы. Назлап тора һәр чак күңелемне әти кулларының җылысы. Шәчләреңне әти шал басса да, күңелең көр, һаман яшәле. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Рәхмәт әткәй барысы өчен дә. Без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта. Тормыш ямле, тик син барыңда. Кадерле Юнус Муталлибович, матур туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны тыңларга чакырам. Җиңел тарта бергәләшеп паратлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Кешегә дә бу тормышта кирәк бит пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы кирәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар.
аппаратлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит бар канатлар. Гашыкларга бәхет өчен кирәк бит бар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Язмыш йөрүдә кешене ерак-ерак якларга. Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда. Дөньяларның яме арта пар канатлы чакларда. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар. Тау менгәндә ныклы терәк бер-берсенә паратлар. Балкып яшәр өчен кирәк һәркемгә пар канатлар.